Газ хезмәте хезмәткәрләренең планлы тикшерү барышында Зәйдәге бер күп катлы йорт фатирында законсыз төстә газдан куллануы ачыкланган. Квартиру вскрыли, там действительно люди были не в адекватном состоянии, пьяные. Зафиксировали утечку газа, все-таки была подтверждена. Күптән түгел Чаллыда булган аянычлы фаҗига көнкүреш газы шартлаудан килеп чыккан иде. Зәйдәге бу фатирга да газ белән дөрес файдаланмавы һәм калган йортларда яшәүчеләргә куркыныч тудыруы аркасында агымдагы елның февралендә газ бирү туктатыла. Сегодня ездили по этому списку отключенных проверять, обнаружили, что он самовольно подключился на самодельный шланг, так скажем. Произвели отключение повторное, заварили, после этого уехали, после этого он, видимо, какие-то повреждения нанес газопроводу, и они повторно нас вызвали. Вот выяснили, что, оказывается, действительно там опять утечка образовалась в сварных стыках. Шунсын да билгеләп үтәргә кирәк, моңа кадәр әлеге кеше фатирны шартлату турында берничә тапкыр кисәткән. Газ хезмәтенең күп катлы йортлар буенча тикшерүе барышында соңгы 2 атнада газ үткәргечкә законсыз тоташу буенча Зәйдә 7 фатир ачыклана.